Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба кайбер темалар турында. Жиде балкон ут ішінде Йоршолда 23-ші комплекстағы элекеге тулай тұрак бинасында янгын чыкты. Курорт шәһәре 2 зур су басуны кичерде. Шолалар соңгы фаҗигалардан соң Сочи якларына барырга әзерме? Тиздән яңа уку елы башлана, балалар өчен уңайлы шартлар юк. Олимпийский спорт мәктәбенә капиталь ремонт сорала. Жиде балкон ут ішінде узган кеше Йоршолда 23-ші комплекстағы элекеге тулай тұрак бинасында янгын чыкты. Көп катлы йортның яртысын төтен каплады. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Элекеге тулай турактан чыккан төтен баганасын бинадан берничә чакрым ераклыкта күрергә була иде. 5-нче каттан алып 12-нче катка кадәр подъезд балконнары янды. Бирдә яшәүчеләр үз йортларын вакытында ташлап киттеләр. Бу хәл килеп чыгуда алар күршеләрен гаеплиләр. У меня сын гулял на улице, он сказал, что возгорание где-то там. Я вышла просто посмотреть, и буквально через 20 секунд уже услышала сирены, что едут. Все. То есть у вас там квартира в стороне находится? Да, у нас вот с этой стороны, а там возгорание. Ну, сигнализация сработала. Я вышла в подъезд, за минуту до этого сигнализация кричала на всех этажах. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре хәбәр итүенчә, янгын 5-нче кат балконында чыккан. Соңрак ялкын тиз арада өскә күтәрелгән. Бәхеткә, ут ялкыннары фатирларга керми. Угрозы жилым комнатам и жилым помещениям не имеется, так как данные балконы выходят с помещения приема пищи, так скажем, с общего коридора, с общего помещения, с общей кухни. То есть пока на данный момент обстоятельства пожара выясняются, пострадавших, погибших нету. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында билгеләп үткәнчә, сигнализация аркасында кешеләр үз вакытында торакларыннан чыгып киткән, шуңа күрә берәү дә зыян күрмәгән. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолалар Сочидан баш тартырга җыенмый, курорт шәһәре шушы көннәрдә 2 зур басуны кичергән. Аның беренчесе шимбә көне иртән, икенчесе якшәмбе төнендә килеп чыккан. Барыннан да бигрәк Үзә һәм Хостин районнары зыян күргән. Хәзер шәһәрдә гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Әлеге фаҗигалардан соң Краснодар якларында ялны гамәлдән чыгарырга сәбәп бармы? Толырак хәбәрчебез материалында. Бу узган ел көннәрендә Сочида булган фаҗига нәтиҗәләре бер артлы көчле су басу. Яңгыр күп яву сәбәпле елга ярлардан чыгып бөтен җирне су баса. Дистәләгән автомобильләрне эчендәге кешеләре белән бергә көчле су агымы алып китә. А это мы сидим в машине, вот на Донской что творится. Бу кадрларны Шолы ТВ редакциясына бирдә ял итүчеләр җибәргән. Аларның сүзләренә караганда, хәзер анда барысы да тыныч, диңгез җылы һәм чиста. Бернинди һава торышы аномалиялар да юк. Пляжда ял итүчеләр күп. Спокойно доехали до отеля, как бы все хорошо. Вот, все морские экскурсии, все работает. Народу очень много, полные пляжи. Все супер. Я, если честно, если бы не новости, я бы и не знал, что какие-то аномальные ситуации были. Все отлично, все хорошо. Шолы агентлыкларында билгеләп үтелгәнчә, берәү дә паникага бирелеп билетларны кире тапшырырга йөгерми һәм турлардан баш тартмый. Юлламаларны башка даталарга күчермиләр, учышларны кичектермиләр. Киресенчә, шәһәрдәшләр ял итү өчен нигездә Краснодар якларын яки Абхазияны сайлыйлар. Насколько мы знаем из средств массовой информации, что это коснулось центральный район Сочи. Но в центральном районе Сочи у нас на данный момент никто не отдыхает. В Адлере отдыхают, вот в Абхазии, да, ну, то есть их это особо не коснулось. Ну, на сегодняшний день Сочи это очень популярное направление. Летаем, бронируемся, и никто не отказывается. На завтра у меня 13 человек, летит большая семья. В составе там бабушки, дети, внуки. Турагентлыкта әлеге табигать күренешен Сочи өчен аномалия түгел дип билгеләп үттеләр. Мондый һава торышы якынча 2-3 көн дәвам итә. Шуннан соң яңадан кояш кыздыра. Лилия Гатина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Олимпийский спорт мәктәбенә капиталь ремонт соралам. Тиздән яңа уку елы башлана. Балалар өчен уңайлы шартлар тудыру кирәк. Хәзерге вакытта мәктәп хезмәткәрләре тарафыннан җиңелчә төзекләндерү эшләре бара. Әмма штукатур һәм буяу эшләре генә җитми ди ата-аналар. Проблема турында толырак киләсе сюжетта. Спорт мәктәбе 1980 елда ачыла. Олимпийский диваны юкка гына атамыйлар. Ул вакытта Мәскәүдә Олимпия уеннары узган чак була. Инде 40 еллап вакыт үтте. Бинада бер тапкыр да капиталь ремонт башкарылганы юк. Югыйсә биредә бик күп балалар спорт белән шөгыльләнә. Одна из самых больших
спортивных школ не только в городе, а в республике. Вот. Если средняя школа 500-600, а у нас 1060 человек детей занимается. Балалар дзюдо, бокс, йөзү һәм башка спорт төрләре белән шөгыльләнәләр. Күбесе ярышларда призлы урыннар яулый. Зур уңышларга ирешүдә әлбәттә тренерларның өлеше зур. Баланың тырышлыгы да кирәк, әмма нинди шартларда әзерләнү дә йогынты ясый. Әйтик, бассейн бүлмәләре бүген яңартуны сорый. Плитәләр мәктәп ачылганнан бирле алыштырылмаган. Происходит отскол плиток, то есть мы меняем по возможности, зачищаем острые углы, потому что много порезов происходит. Дети, взрослые режутся. Поэтому основная работа у нас в бассейне, в этой чаше, и в большой, и малой, только вот по существу с плитками. Олимпийский спорт мәктәбендә капиталь ремонтның проект смета документациясе әзер дип белдерделәр. Киләсе елда ниһаять бәхет елмайыр дип ышана җитәкчелек. Әмма әлегә яңа уку елына спорт мәктәбе хезмәткәрләре үз көчләре белән әзерләнергә мәҗбүр. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Берәүләр бөҗәкләрдән җофа чигә, икенчеләре тынычлап йоклый ала. 5 катлы 40-10 йорты подъездларында дезинсекция үткәрелде. Кандала тараканнарны һәм башка кырткычларны юк иттеләр. Икенчесендә дератизация. Кимерүчеләргә каршы тапкыннар куелды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. Дезинфекторлар борчуларга, кандала һәм тараканнарга каршы сугыш игълан итә. Саклагыч костюм, битлек, күзлек, кулда агылы пульверизатор. Башта шилеккә су тутырам, аннан растворны солам да булгатам эбетләп, аннан койда блахалар була, ул 1 метр биеклектә йөрәчәк. И полностью подвалны сиптереп чыгам, труба төпләрен полностью ясап чыгам. Ә башка подвалда дератизация үткәрәләр. Кимерүчеләрне юк итү өчен берничә урында агулы зур булмаган тергәкләр калдыралар. Алар ябык, тычканнар һәм күселәр аларны үзләре ашарга тиеш. В основном дезинсекцияны ясыйбыз. Заявка булгач, 3 көн ичендә таракан, кандала һәм блахалардан ясыйбыз. Зыян салучыларга каршы көрәш алып барылганда чүп-чар үткәргечләр һәм башка гомуми кулланыштагы бүлмәләр дә эшкәртелә. Бирдә яшәүчеләр төнеше буенча аны шулай ук фатирларда да урнаштырырга мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Летнее предложение от Enzo Home. Мебель, матрасы, текстиль. Все товары из наличия на самых выгодных условиях со скидками до 50%. Решайтесь, о цене договоримся. Мебельный центр Соло. Новый город 4110. Центр занятости информирует, в рамках национального проекта «Демография» можно пройти бесплатное обучение по востребованным профессиям. Обращаться в Центр занятости 4320, кабинет 218, телефон 52 46 16.